Бер хатын белән торганмы, ике хатын беләнме, әллә өч хатын беләнме? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Алыгыз икене, бер берсе бар бит инде. Икене алыгыз, өчне, дүртне дир. Алыгыз дир. Алар белән аларны алар белән бик тәртипле, матур яшәргә. Балалар тугачтан балага инде әтисенең исеме кушыла, отчествосы бирелә. Бирелгәннән соң каждый Өч комнатлы квартирда тору түгел ул. Или дүрт комнатлы квартирда дүрт катын белән. Ә каждыйны ят салып бирергә, каждыйна квартира алып бирергә, төрле шәһәрләрдә булса да ярый. Вот. Балалары тугач, балаларына образование бирергә. Например, бер хатынына алтынмы, киемме, нинди дә булса, шубалар алып бирде икән, дүрт хатына да шундый ук алып бирергә тиеш. Ә менә э, ярлы кешеләргә нишләргә? Ярлы кеше, ярлы Өч кешеләр- хатын аласы килгән ир-атларга нишләргә? Алла алар обеспечить итә алмаса, ну Алла Тәгаләдән, ризык Аллаһ Тәгаләдән. Белмим мин анысын. Ярлылар да мурт алалардыр. Ну, шейхлар себе позволять итәләр инде. Аннан соң инде бөтен нәрсәне алырга, бөтен нәрсәне белән обеспечить итәргә, балаларын, ниләрен, төрле яклардан обеспечение булырга тиеш ул хатыннарның. Әйе, әйе. Дүртәү бит Дөрес алар. әйтәсез. Аннан соң инде, әгәр бер хатынының киңелендә Алла Тәгалә барында бит күреп белеп тора. Например, берсе олырак була, берсе яшьрәк булса, берсе яшьрәк була. Яшьрәк белә генә, э, например, яшәмәк или алай ярамый, потому что олырак хатыны Алла Тәгалә аның җәрәгендә борчылганны белсә, Алла Тәгалә ул кеше бик языклы була, ул ир кеше. Әгәр ул барында бер тигез күрмәсә, шуның өчен Коръәндә тагын әйтелә, сезгә ди бер берсе белә генә тору ди хәерлерәк ди. Потому что сез дүртесе белә беркайчан да берсенең дә киңелен табып ул хәтле яши алмыйсыз. Ә, Ярлылар дисез, ярлылар тем более. Может быть, ярлылар да нитәде. Шуның өчен бер белә торуы сезгә Хәерлерәк бирә Алла Ә менә хәзер җиңел булсын өчен вакытлы никах модага кергән дип әйтәләр. Сез аны ишеткәнегез бармы бу турыда? Ул бигрәк бигрәк зур язык ул. Вакыт это временный браклар юк ул. Бер, временный браклар бар ул. Ул э, Иран Иранда бар ул андый нәрсәләр. Азербайҗаннарда бар. Шәһит шәһит илләрендә шәһитләр. Без сөннәтләр. Без сунниты. Суннитларда андый нәрсә юк бездә. Шуның өчен эчне, икене, эчне, дүртне ал, ну йөрем анда монда. Хәлеңнән килсә, обеспечить итәлсәң. Ә временный брак запрещен. Ул шәһитләр Алла Тәгаләдән алдый алмыйсың. Алар, например, ул мына җиңел акыллы кыз хатыннарны снимать иткән кебек кенә була инде. Алар аны бара да мулланы укыта да, Ике сәгать, өч сәгать или бер сутка, өч сутка квартира снимать итеп, например, йоклый да и э, талак бирә дә китә. Алла Тәгаләне алдыйлар инде. Алай алай булмый, безнең диндә андый нәрсә юк.